Авыл матур инде авыл. Ул теге кичке бигрәк матур була утлар белән эшләгәндә, анда бер генә комбайн булмыйсың бит басула. 4-5 комбайн гел теге шәһәр күк яктырып торган чаклары була басуларның күңелле инде вообще. Әйе, бу авыл җырларда җырлана, шигырьләр иҗат ителә. Аның турында балалары горурланып сөйли. Ул яши. Менә хәзер без Татшуган авылының иң үзәк матур урамыннан атлыйбыз. Менә сез авылның хуҗасы буларак әйтегез әле, бүген авылыгыз ничек яши? Бүген авылыбыз заманга ияреп яши дип әйтәсем килә. Чөнки авылның аның төп байлыгы халык бит. Бүген бездә халык бар. Бүген безнең иң беренчедән авыл хуҗалыгыбыз бар. Иң мөһиме, тагын ассызыклап әйтәсем килә, игенчелек белән бер рәттән терлекчелек тармагы бар. Башка учрежденияларыбыз эшләп килә. Һәм менә шушы игенчелектә, кыршылыкта үзебезнең авыл халкы эшли. Үзебезнең җирле халык. 8-нче класста ишетеле дигән комбайнда салам төшерә башлаган идем. Теге 2 якта 2 кеше басып мәктәптә укыганда. Аннан шул комбайнда ярдәмче булдым. Аннан искатрыйлар кайта башлагач, туры ярдәмче булып, аннан комбайнга утырып, иң беренче кайткан Нивага утырттылар туры. 1963 елдан Татшуганда, ул вакытта эконом колхозында хезмәт итә башлый ул. Нинди генә үзгәрешләр булмасын, эшенә, туган җиренә тугры кала. 2014 елда аңа Азнакай районының почетлы гражданины исеме бирелә. 2019 елдан Татарстан Республикасы президенты указы белән Хатип Зәки улы атказанган авыл хуҗалыгы механизаторы исемен йөртә башлый. Хезмәтеңне бәяләгәч, менә бу килгән менә бу глава Шайдуллин бик нык поддерживать иткәндә, безнең тагы бары директор менә бу нинең агрофирманың Илгиз дигән бик яхшы җегет. Ул нык поддерживать иттеләр. Бөтен бәйрәмнәргә чакырдылар, Казаннарга, анда теге республика көннәрен апаралар инде. Рәхмәт инде аларга. Нива комбайны аның хезмәтенең башыннан. Бүген инде нинди генә куәтле техника булмасын, ул барыбер Нивасын ташламый. Саклык белән кабызып кырга чыга. Менә бу иң соңгы Нива инде Алла бирсә, ягадан кайтмый булар битте. Күбешене 55-56 ел микән инде быел сар шулай. 74 яшь белән барам менә хәзер. Комбайн тавышын ишетсәң гирәгәр Нивашы инде. Ул сиртү гөлдерәнде бер нәрсә инде шулай менә гадәткә кергәнме. Сакланмый мөмкин түгел. Хатип Зәки улы хатыны белән 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. 2 уллары да шушы авылда яшиләр. Алар да мактауга, хөрмәткә лаек, бик тыйнаклар. Карчык үлде 2007 елда, менә хәзер 13 ел була быел. Икесе Казанда, бер Сактүбәдә, икесе авылда инде, менә бер икенче малай менә Касимсот тракторында авылда эшли. Шулар инде, оныклар бар, 7 онык бар хәзер. Оныкчаклар югалып акаган, булырлар да акламаслар. Бүтән дөнья татарларына нинди матур теләкләр теләр идегез? Сихәтлек, сәламәтлек инде, сәламәт булсаң, барда була инде. Эшләргә кирәк, эшләмәсәң бер кайда да китереп бирмиләр хәзерге заманда. Шул инде. Сәламәтлек татар халкына, саулык барыбызга да. Ләйсән Асылретдинова, Татарлар, Татшуган авылы, Азнакай районы.